Шулай бит. Башлыйбыз дәресне, азан дәресен. Азанның мәгънәсен белдек. Менә ни өчен бу дәресне ясарга булдым. Азан әйтә, әйтәләр. Бөтенебез азан әйтә белә. Азан әйтергә өйрәнү авыр түгел. Ләкин шушында азан әйткән вакытта хаталар килеп чыга. Бик күп дисәң дә дөрес була. Бик күп дөрес дисәң, э, бик күп дисәң дә дөрес була. Менә беренче чиратта менә иң беренче башлыйбыз без Аллаһу Әкбәр дип башлыйбыз, әй бит. Без аны дүрт тапкыр әйтәбез. Мин аны монда дүрт тапкыр яздым. Менә калганнарына ике дип кенә куйган идем. Кайберләрен икешәр тапкыр яздым. Аллаһу Әкбәр дүрт тапкыр әйтелә. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ике тапкыр. Әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ ике тапкыр. Хәйя аләс салати, монда ике тапкыр яздым. Хәйя аләс салах ике тапкыр. Хәйя галәл фәлахи, хәйя галәл фәлах ике тапкыр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр ике тапкыр. Ла илаһа иллаллаһ бер тапкыр. Бу азанның сүзләрен э, без беләбез. Нинди юл белән Аллаһ Тәгалә өйрәткән? Шулай бит? Нинди юл белән өйрәткән? Төш белән. Бер сәхабәнең төшенә керә, Абдулла ибн Зәйд дигән сәхабәнең төшенә керә. Аллаһ Тәгалә махсус шушы сәхабә аша һәм шулай ук Гомәр ибн Хаттаб та ул төшне күргән. Менә шушы азан сүзләрен Аллаһ Тәгалә төштә күрсәтеп, пәйгамбәребез аннары соң шушы азанны әйтергә куша. Габдулла ибн Зәйдне җибәрә дә, Билал янына бар да, ул азан әйтсен ди. Ул Габдулла әйтеп тора, Билал әйтә кычкырып азанны. Менә җәмәгать иң беренче шушы сүзне Аллаһу Әкбәрне әйткән вакытта кайбер кешеләр ялгышып әйтәләр, матур тавыш белән әйтәләр үзләре. Әгәр дә берәрсе тыңлап торса, бик матур әйтә дип э, әйтәләр инде аны азанны. Ләкин хаталар килеп чыга. Менә шушы хаталарны ясамас өчен менә монда игътибар итегез. Менә монда иң беренче Аллаһу дигән. Без аны әйтергә тиеш ничек? Аллаһу. Аллаһу түгел, әз генә менә моннан әлиф, менә менә монда әлифне суздың икән, менә монда дулкын куйсак, әй бит. Бу сорау билгесенә эләгә, э, әйләнә. Аллаһ иде, әгәр Аллаһу дисәң, Аллаһмы дигән мәгънә килә. Аллаһмы? Бик э, кызык әй бит. Ул Коръәндә шушындый сүз дә бар. Аллаһу хайр, мәсәлән, Аллаһ хәерлерәкме, әллә сез гыйбадәт кыла торган нәрсәләр хәерлерәкме? Ал Аллаһу дип әз генә дә димәк сузарга ярамый, бит. Шунда ук Аллаһу дип менә монда сузарга кирәк. Менә, менә суза торган безнең. Аллаһу да дияргә түгел. Аңлашылдымы? Монда суза торган урын шушы менә монда гына мәд, мәд дип атала. Аллаһу әкбар. Менә бу икенче проблемный сүз. Кайбер кешеләр арасында шулай ук ә дип сузалар. Әкбар. Әз генә суздыңмы, мәгънә үзгәрә. Шулай ук бөек мени Дигән сорау. Аллаһ бөекме дигән сорау туа. Әкбар дип әйтергә кирәк, кыска гына. Монда күрәсез, бер э, сузык та юк. Әкбар. Аңлашылдымы? Бусы хаталар. Тагын бер җирдә сузалар. Әкбар Икенче төрле мәгънә килеп чыга. Инде барабан дигән э, сүз килеп чыга. Мәсәлән, әгәр дә боларны дөрес әйтәсең, Аллаһу әкбәр дип сузсаң, барабан дигән килеп чыга. Бөек дигән сүз түгел. Аңлашылды? Бусы булды, бусы белән аңладык хәзер. Ничек әйтергә кирәк? Аллаһу әкбәр Булды. Менә. Бусы бер Аллаһу әкбәр дип әйтү. Һәм кайбер кешеләр сорыйлар. Ничек әйтергә бу Аллаһу әкбәр дигәннәрне? Аерым-аерым әйтергәме, әллә кушыпмы? Ике төрле бар әйтү. Менә бу. Менә монда ике Аллаһу Әкбәр. Менә моның икесен бергә кушып әйтергә була. Ләкин кушкан вакытта карагыз, монда игътибар итәргә кирәк. Шундый әйбергә кайбер кешеләр азан әйтә, менә моның икесен бергә кушып әйтә, ләкин хата ясый. Нинди хата? Туктаган вакытта, менә хәзер карагыз, Аллаһу әкбәр дип туктыйбыз бит инде, әйме? Ләкин ул үзе туктый, ләкин үзе дәвам итә шушы Аллаһу әкбәрне тагын кушып. Ләкин кушуын куша, ләкин дөрес кушмый. Кушарга кирәк Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр дип түгел, Аллаһу әкбәруллаһу дип әйтеп, әкбәрудан соң менә ләм хәрефенә кереп, әкбәруллаһу дип кушарга кирәк. Аңлашылдымы? Әйтеп күрсәтәм. Аллаһу әкбәруллаһу әкбәр. Мин хәзер ничә тапкыр әйттем Аллаһу әкбәрне? Ике тапкыр әйттем. Икенчесендә шулай әйтәсез. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Димәк, кушкан вакытта нинди кагыйдә? Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр түгел. Аллаһу әкбәр, Аллаһу, Аллаһу әкбәр. Аңлашыла торгандыр бит, не бит? Менә Ләкин кушасыгыз килмәсә, әйтегез болай. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аерым-аерым. Әгәр инде кушасыгыз килсә, икесен бергә кушасыз. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аннары соң калган икесен тагын. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Менә шулай әйтәбез. Бу беренчесе. Бу беренче юл. Әйтәсе сүзләр монда төшеп калмагандыр дип уйлыйм. Аннары соң икенче юлга күчәбез. Әшһәду ничек язылган баштан шулай укыйм. Әшһәду ән лә Менә монда сузыла. Әшһәду ән лә иләһә илляллаһ. Менә монда басым, ударение дип әйтәбез инде. Басымны менә монда шин хәрефенә куярга кирәк. Әшһәду дияргә кирәк. Резко гына урысча әйтмешли. Әшһәду. Әшһәду түгел, тоже хата килеп чыга. Әшһәду әллә. Аңлашыламы? Әшһәду. Монда ән димибез, монда кагыйдә. Менә бу нун хәрефен ләм хәрефенә кушып җибәрәбез. Идгам була менә монда. Монда тәшдид килеп чыга. Менә бу ләм нунны укымыйбыз, ләмгә кушып җибәрәбез. Әшһәду әллә. Аңлашыла? Әшһәду әллә иләһә илляллаһ. Иляллаһ түгел, илляллаһ дияргә кирәк. Әгәр дә илләне иляллаһ кына дисәң, Аллаһка таба дигәнне аңлата. Илляллаһ. Яңадан. Әшһәду әллә иләһә илляллаһ. Туктаган вакытта инде менә бу уны бетерәбез. Монда сүкүн була. Менә ничә сүзе була? Кай җирдә ул? Мондамы? Да. Монда 2-дән 4-кә хәтле. Юк, ничә сүзе вообще? Кай җирдә? Бу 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 урындамы? Бу икенче юлда ничә сүзе? Монда монда бит инде мәт, монда бит мәт мунфасил, монда аерым сузу, монда бер мәт, монда икенче мәт, монда мәт табигый, иләһә һәм ахырдан Аллаһ дигән сүздә сузу. Әйе. Әйе, сез сорауларны бирегез, сразу, әгәр аңлашылмаса, аннары онытылып китмәс. Ә? Ләм дә төрле сузыла торган. Илә. Ләм дә сузылмый, әлифтә сузыла, менә, әлиф. Дүрт тапкыр, өч кенә түгел. Ә, юк, өч түгел монда. Юк, ул бит ничә тапкыр сузыла ди, ничә урында ди, шулаймы? Ничә урында, да. Әйе, ничә урында дип сорады ул. Монда икедән алып дүрткә хәтле. Менә карагыз. Әшһәдү әллә иләһә илляллаһ дип Аллаһта сузабыз. Кайбер кеше, кайбер кеше бик кинәт кенә резко гына бетерә. Илляллаһ. Сузарга кирәк. Сузарга тиешле җирдә сузарга кирәк. Әгәр дә менә монда лә дигәндә сузмасаң, хата килеп чыга. Кайбер кешене тыңлыйсың, әшһәду әллә иләһә дип кенә, әллә иләһә генә ди. Менә бу хата шулай ук. Чөнки менә мин сезгә язып күрсәтәм, ике сүзне менә берсе лә сузыла. Сузыла бит инде, бай бит. Лә дип сузыла. Икенче тагын шушындый кисәкчә бар, ныгыта торган, ныгыта торган. Менә бу ныгыта торган кисәкчә, әгәр дә лә генә дип әйтелсә, ул э, утверждать итә. Мәсәлән, әгәр дә син хәзер әйтсәң, әшһәду әллә иләһә дип әйтсәң дөрес була. Әшһәду, әшһәду әллә иләһә генә булса, Аллаһыдан башка Иләһ дигән кебек, иләһ, точно дигән иләһ кебек килеп. Киресе кебек килеп чыга. Әйе, киресе кебек килеп чыга. Аңлашылдымы? Шуңа күрә ләне сузырга кирәк. Әшһәду әллә тиешле урында сузырга. Монсы да булды. Димәк, монда әшһәду дип сузмыйбыз, әйме? Әшһәду дип сузмыйбыз. Шулай ук киттек алга таба. Әшһәду әннә. Менә монда тотып торырга кирәк. Әшһәду әннә. И бетте. Әгәр әшһәду әннә дисәң, монда инде хәзер мин шаһитлык бирәм. Без шаһитлык бирәбез дигән сыман килеп чыга. Икенче, әшһәду әннә без дигән мәгънә килеп чыга. Әшһәду әннә Мухаммәдән, Мухаммәдән Расулуллаһ дип язылган. Ләкин кагыйдә буенча монда тәнвин очрый ра хәрефенә, ул укыла хәзер э, идгам билагунна дигән кагыйдә монда кушылып китә. Мухаммәдәр Расулуллаһ. Менә монда бик нык игътибар итәргә кирәк. Кайбер кеше болай дип әйтә: Әшһәду әннә Мухаммәдрәсулуллаһ ди. Мухаммәдрә. Ку ул бөтенләй төшеп кал, төшереп калдырды монда тәнвинне. Яки син әйт болай. Мухаммәдән Расулуллаһ дип әйт. Мухаммәдән. Монда гөнаһ булмый анарга. Ләкин тәҗвид кагыйдәсе булса, булса мустахаб була бу, яхшы. Болай әйтергә кирәк. Шунда ук әйтәм, шунда шулай ук. Әшһәду әннә Мухәммәдәрра. Мухәммәдәррә дә түгел. Мухәммәдрә дә түгел. Мухәммәдәрра. Аңлашылдымы? Ни өчен ра? Чөнки ра хәрефе калын. Бу очракта а белән әйтелергә тиешле. Мухәммәдәрә, мухәммәдрә түгел. Телне шомартырга кирәк. Мухәммәдәрра. Аңлашылды. Мухаммәдәр Расулуллаһ. Э, кайбер кеше бик озак суза менә монда. Расул дип суза. Ә Аллаһ дигәндә эс суза. Иң э, күп суза торган урын монда ахырдан. Карагыз, менә шулай. Әшһәду әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Аңлашылды? 6-7 тапкыр сузсагыз була, ләкин озакка китәргә тиешле түгел инде. Бик озакка китеп, кереп, моңланып китеп, боргалап, сыргалап, анда җырларга кирәкми инде. Бер э, кеше җырларга да тотына, андый мәзиннәр дә бар. Шуны онытмаска кирәк, ул теге кешене моңландыра торган әйбер түгел, барыбер. Ул матур булырга тиеш, ләкин э, ул сине намазга чакырганын онытмаска кирәк, иң мөһиме. Әле әйтәләр Мөхәммәд. Ә, әйе, әйе, дөрес. Тагын бер э, рәхмәт э, искәрмәгә. Мөхәммәд түгел. Ул татарча шулай языла. Мөхәммәд дип языла инде татарча. Э хәрефе бар бит инде татарда. Ләкин гарәпчәдә абсолютно юк. Әйтергә кирәк у белән. Әшһәду әннә Мухаммәдән. Мухам Мухаммәдәр Расулуллаһ. Татарчалаштырырга ярамый. Татарчалаштырырга ярамый. Ул татар телендә татарчалаш, татарчалаштырыла кайбер э, исемнәр. Мухаммед ул, әй бит. Ләкин Мухаммед дип язалар бит инде, әй бит. Мәсәлән, ул чынлыкта Абдулла, Абдулла. Аны әйтәбез без Габдулла диябез бит инде. Ә Г хәрефе бөтенләй юк гарәп телендә. Димәк, монда э, Мухам, му, у белән әйтергә кирәк. Мухаммәдәр Расулуллах. Аңлашылдымы? Мухаммәдәр Расулуллах. Аннан соң киттек алга таба. Тагын берәр юкмы замечание берәр? Юктыр дип уйлыйм. Менә менә монда тотып торырга кирәк инде. Әннә. Ләкин озак түгел. Әшһәду әннә. Бетте. Димәк, сузмыйбыз. Әннә дип сузмыйбыз. Мухаммә. Мухаммә, Мухаммә түгел. Мухаммәдәрра. И р-ны әйткән вакытта инде, беләсезме ничек? Ырылдарга түгел, Мухаммәдәрра дип түгел, мин аңлатыр өчен генә әйтәм. Аны әйтергә кирәк Мухаммәдәрра, ра. Телне түгәрәкләп, әзрәк ике яктан да ра дип чыгарырга кирәк, матур була. Мухаммәдәрра. Ачын тидерергә түгел. Ә? Ачын тидерергә түгел. Әйе, Мухаммәдәр Расулуллаһ. Булды. Кайсы вакытта ике лла ишетелә, Расулуллах дип ике. Әйе, әйе, анда да әйтәм бит, э, андый хаталар Расулуллах дигән дип ләмне тотып торырга түгел. Э, аны ул ни өчен шушылай ләмне тотып торалар? Чөнки уда сузмыйлар. Менә монда уда сузу бар. Мәт бит инде бу, табигый. Расулулла. Әйе, тагын бер әйбер бар монда. Расулу белән Аллаһ сүзен бергә э, менә мондагы ләм белән мондагы ләмне бергә кушып әйтәләр. Хәзер әйтә. Расуллах дип. Расулуллах кирәк. Расулуллах. Расуллах түгел, Бергә тоташтырып кертеп, ике лны бергә тоташтырырга түгел. Э, ләм белән расулу белән монда у э, хәрәкәсе менә монда аерып тора. Расулу удан соң тоташтыр. Расуллах түгел, Расулуллах. Аңлашылгандыр, әйе бит? Расулуллах. Хәзер алга таба. Хайя. Менә бу Дөрес әйтергә кирәк, менә бу х хәрефе. Бу хәреф х. Ул һә түгел, һәйя түгел, һәйя түгел. Һәйя ул әзерләү дигән сүз, әзерләү. Ә һәйя ул чакыру. Килегез дигән. Һәйя. Һәйя. Димәк, һәйя су ярамый. Аңлашылдымы? Хәйя бетте. Монда берни сузык юк. Аннары галә. Менә бу проблемный урын. Менә монда безнең я хәрефе бар, я хәрефе. Бу я хәрефе сузык хәреф урынында. Менә монда сузык хәреф бар. Яшерелгән әлиф бар. Ул сузыла. Менә болай әгәр дә каплап куйсам, менә монда сүз булмаса, менә монда сүз, ул сузыла, галә дип сузыла. Ләкин монда карагыз, галә белән ас-сала дигән сүз кушыла. Менә монда бар, менә монда шушындый әйбер була. Ул хәмзә кушылып китә торган урынны аңлата торган. Димәк, монда галә дигәннән соң Сад хәрефенә шунда ук резко кушарга кирәк. Карагыз, кайбер кеше суза галә салә дип. Галә дип сузарга ярамый монда. Галә салә дияргә кирәк. Монда нокта. Карагыз, яңадан бер кат. Хәйя галәс салә. Монда сузабыз менә монда бу әлифтә. Хайя туктадык. Пауза ясамыйбыз инде. Хайя галәс салә. Галәл түгел. Галәс салә. Сот хәрефенә сразу. Галәс салә. Ә менә бу тә хәрефе туктаган вакытта инде һ хәрефенә әйләнә. Һ хәрефе. Хайя галәс салә. Салә дә түгел. Салә. Эчтән сулыш чыккан кебек һ дип әйтәбез. Хайя галәс салә. Һәм икенчесе дә шушылай инде аның. Хайя галәс салә. Ахырга таба менә монда сузабыз. Икесен бергә кушып әйтмиләрме? Юк, азанда алай икесен бергә кушып әйтелми. Камәт әйткән вакытта ие. Камәт әйткән вакытта, менә азан фарыз намазы алдыннан бит инде мәзин камәт әйтә бит инде. Икамәт дип әйтелә. Ул намазга торгызу. Монда ие, кушып әйтсәң була. Кушып әйтергә дигән сүз түгел, кушып әйтсәң була. Ничек? Менә тәртибе. Хайя галәс салати, хайя галәс салах. Монда инде туктыйбыз. Хайя галәс салати, хайя галәс салах. Шулай әйтелергә тиеш. Яки аерым. Хайя галәс салах, хайя галәс салах дип әйтәбез. Димәк, монда Нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Беренчесе, һә хәрефе, безнең гарәп телендә өч төрле х бар. Беренчесе аның һә, менә монда. Һә, икенчесе ха, каты, ишетәсезме? Ха, каты. Аннары соң өченчесе һә. Һәйя түгел. Хайя. Хайя. Галәс салә намазга ашыгыгыз. Намазга ашыгыгыз килегез. Хайя галәс салә. Намазга ашыгыгыз ике тапкыр. Хайя. Алга таба киттек. Монда шулай ук хайя дигән сүз шулай ук әйтелә. Ләкин монда инде галә дигәннән соң шунда ук сузмыйбыз, шулай ук сузмыйбыз, ләкин тоташтырабыз ләм хәрефенә. Галәл фәләх дип. Игътибар итегез. Хәйя галәл фәләх. Ишетәсезме х хәрефен? Кайбер кешенең х хәрефе чыкмый. Ә ул котылу дигән сүз, котылу, котылырга ашыгыгыз дип әйтә. Лә, яки кайбер кешенең х хәрефе чыкмый, яки менә мондый һ хәрефе чыга кайбер кешенең. Менә мондый һ. Бая әйттем бит, һә дип, әйме? Әгәр дә ул болай әйтсә, хәйя галәл фәләһ дип әйтсә, фәләһ. Бу сүзнең мәгънәсе сахра, пустыня. Ул чакыра котылырга түгел, ә пустыняга чакыра. Кайдыр, еракка. Хәйя аләл фәләх дияргә кирәк. Фәләх. Аңлашылды? Аерым ачык ишетелергә тиеш. Хәйя галәл фәләх. Менә шушылай. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Монысын кабатлап тормыйбыз, өйрәндек инде. Шулай ук кушып әйтергә була, аерым да әйтергә була, кушып та әйтергә була. Лә лә монда сузык. Мәд кайсы? Муттасилме, мунфасилме? Мунфасил, ягъни аерым, хәмзә аерым тора. Ла илаһа илаһа һә һә түгел. Илаһа бетте. Ла илаһа иллаллаһ. Менә шушылай. Монда инде бу азанның тәртибе шушылай. Э, камәтне без нәк шулай әйтәбез. Әле монда мин тагын э, иртәнге намазын кертмәгәнмен икән әле, иртәнге намазын. Монда кызыл төс белән язам. Менә ул шушылай. Әс-салату. Әссәләтү түгел, әссәләтү түгел. Әс-салату. Намаз. Әс-салату. Сез теге ничек тә булса менә бу әйберләрне язып торсагыз да була, менә ничек әйтергә мәсәлән. Әс-салату. Әс-салату түгел. Аңлашылдымы? Әс-салату Хайрун, хайрун, монда хайрун дигән. Ләкин тәҗвид кагыйдәсе буенча ул үзгәрә. Әс-салату хайрун минән науми. Карагыз. Әс-салату хайрум. Менә монда тәнвин, ун. Мим хәрефенә очрый, монда мимгә әйләнә менә. Мга әйләнә. Хайрум минән наум. Менә бу вауда сузабыз, җәмәгать. Аңлашылдымы? Менә бу вауда сузабыз. Монда туктыйбыз инде, монда сүкүн була. Нәүм. Менә монда сузган вакытта шулай ук кайбер кешеләр дөрес сузмый. Мине нәүм вауны әйтергә кирәк у дип түгел, нәүм дип түгел, ә әйтергә кирәк вауны бер урында тотып. Нәүм Әс-салату хайрум минән нәүм. Нәүм дияргә түгел. Аңлашылдымы? Менә монда шулай ук сузабыз бу мәтлин. Мәтлин вауны үз эчендә йомдырып сузып торабыз. Нәүм. Димәк, монда кагыйдәләр бар. Әс-салату хай хай монда да басым ясыйбыз. Хайрум кайбер кеше хайрум гына ди. Бу хата шулай ук. Хайрум түгел. Хайрум. Әс-салату хайрум минән наум. Мин, минә дигәч, шунда ук тоташтырабыз тәҗдидкә. Минән наум. Бусы азан әйткән вакытта. Ул ике тапкыр әйтелә. Шулай, әс-салату хайру минән наум. Аннарысы, э, бусы азан. Бусы инде иртәнге намазда өстәлә. Кайчан? Менә моннан. Хайя алел фәлах дигәннән соң бу өстәлә. Менә бу намаз ди, йокыдан хәерлерәк. Йоклап ятмагыз ди. Йоклап җәннәткә керә алмассыз ди. Йоклап бәрәкәтле, уңышлы уңышларга ирешә алмассыз ди. Намаз йокыдан хәерлерәк дип мәзин шулай чакыра. Монда инде теге әгәр дә бу специально йоклап калган кешеләр өчен инде ул специально. Ярар, торгач укырмын әле дип куркыныч ул аларга. Ә менә бер кеше намазга торырга теләп, аны йокы җиңсә, ул бөтенләй бер нәрсә йокла, белмичә йокласа, ул кешегә гөнаһ юк. Ул кешегә гөнаһ юк, аны белергә кирәк шулай. Ләкин йоклап калсам иде дип ниятләп ятырга ярамый. Монысы да төшенә керәме? Ул монысы да иртәнге намазны кыла, да? Әйе, бу да бу да шушылай. Моны пәйгамбәребез шушылай әйтә Билалга. Намазда ди, иртәнге намазда шушылай дип әйт дип пәйгамбәребез әйтә. Ә, монысы пәйгамбәребез әйтә. Аннан соңыннан инде, да? Бусы булды азан, ә инде камәт нәкъ шушылай әйтелә. Камәт нәкъ шушылай, ләкин бер сүз генә өстәлә анда, бер сүз өстәлә. Монда язып куям аны. Аны кайчан әйтәбез? Нәкъ шушы урында, нәкъ шушы урында. Ләкин әйтәбез аны болай, дөрес иттереп Кад. Карагыз, менә монда камәт әйткән вакытта кайбер кешеләр аны дөрес әйтмиләр. Кат, кад. Кад дип әйтергә кирәк. Кад. Моны яңгыратырга кирәк. Кад. Аннары каме камәти. Камәти. Ягъни намаз торгызылды, намаз торгызылды. Кад камәтис салә. Ту. Кад каматис салату. Әйтергә кирәк. Бу ике тапкыр әйтелә. Намаз торгызылды. Намаз торгызылды инде дип әйтү, әйтү була. Шо менә игътибар итәргә кирәк шуңарга кад каматис салату дигән вакытта әле кайбер кешеләр анда күрешәләр анда. Хәлләр ничек, бүген кая бардың, кайчан кайттың? Монда сөйләшү китә. Монда камәт төшергән вакытта ул азан бит инде ул. Азан, азан әйткән вакытта нәрсәгә сөйләшәсең син тагы? Икенче тапкыр азан дип атала. Бу шулай ук азан дип әйтелә. Ләкин ул кыска әйтелә ансы, анда озак сузып әйтелми инде. Ул әле Әбу Ханифа мәзхәбендә полностью әйтелә. Шәфигый мәзхәбендә һәм башка тагы мәзхәбләрдә кыска гына әйтелә. Кая дүрт тапкыр әйтелгәне ике генә тапкыр, ике тапкыр әйтелә торганы бер тапкыр. Менә болар бусы болары да бер, бер генә тапкыр әйтелә. Бусы ике тапкыр әйтелә, бусы шулай ук кала бер тапкыр әйтелә. Ләкин Әбу Ханифа мәзхәбендә полностью әйтелә. Полностью әйтелә, кыскартылып әйтелми. Камәт, камәт әйткән вакыт. Камәт төшергәндә, әйткәндә калдыра. Камәт төшергәндә, әйе, кабатлап торасың шулай ук. Әйе, чөнки азан. Әйе, сөйләшеп торгынчы кабатлыйсың. Ә азан тыңлап торучы үзгәреш бар бит анда, ди, хәйя галәссәләтүләрдә. Вот шунысын тоже язып куйсагыз. Әйе, дөрес әйбер. Азанны бит инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм азан әйтүчегә бирелгән әҗер булсын өчен тыңлап торучыларга кабатларга кушкан бит инде. Кабатлап торсагыз әҗер була дигән. Ләкин кабатламыйбыз. Хайя аля салах дигәндә, хайя аля фәлах дигәндә. Анда инде без әйтәбез, ничек дип, менә шушы урында ла ла хауля ва ла куввата илля Билләһ дип әйтәбез. Ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ. Менә, мәсәлән, хайя аля салах дип әйтә, ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ. Хайя аля салах дип әйтә, ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ. Хайя аля фәлах дип әйтә дә, ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ дип кабатлыйсың. Хайя аля фәлах дия дә, ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ. Нәрсә дигән сүз мәгънәсе? Көч тә юк, куәт тә юк, Аллаһ Тәгаләдән башка. Менә без бит инде әйтәбез моны көч һәм куәт дип, әйме? Ә нәрсә ул хаул, хаул? Хаул, без аны татарча шулай әйтәбез. Көч тә юк, куәт тә юк. Тырыш. Чөнки көч һәм куәт ул икесе дә бер мәгънәдә. Куәт гарәп сүзе, көч инде татар, татарча инде. Ә монда бит без икесен дә әйтәбез, көч тә куәт тә юк. Ә монда ла хауля ди, ва ла куввәтә илля билләһ. Хаул дигән сүз бер халәттән икенче халәткә күчү. Син Аллаһ Тәгаләнең ярдәменнән башка берничек тә бер урыннан икенче урынга да күчә алмыйсың. Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм итмәсә дигәнне аңлата. Аңлашылдымы? Ла хауля ва ла куввәтә. Хауля хауля. Күчеп китү дә юк бер кая да. Хәлне алмаштырып булмый. Яхшыдан начарга, начардан яхшыга. Куәт тә юк. Минем куәтем, мин көчле, мин фәлән, мин тегән, мин булдырам дип әйтергә ярамый. Ла вә ла куввәтә, куәт тә юк, илля билләһ, Аллаһдан башка. Дип әйтә, әйткән булабыз. Шуңа күрә мәгънәсе бит инде Аллаһ иң бөек, Аллаһу әкбәр, Аллаһ иң бөек. Бөтен нәрсәдән Аллаһу әкбәр. Эшеңнән дә, бакчаңнан да, дусларыңнан да, телевизор, хоккей, футбол карап утырасың. Аллаһу әкбәр дигәнне ишеттең, все бетте, сүндер. Ну, ярар, хоккей карарга яратасыңдыр инде теге. Карап, болеть итеп утырасың инде, ярар. Но Аллаһу әкбәр дигәнне ишеттеңме, все бетте. Әгәр дә син ярар, хәзер 5 кенә минут калды бит инде дип, Аллаһу әкбәр дигәнне ишетеп тә син димәк риза түгел, Аллаһ бөегрәк түгел, телевизор бөегрәк була. Аңлашылдымы? Аллаһ сакласын. Әйттек бит, бер табигый ничек тимерче чүкечне Аллаһу әкбәр дигән мәзинне ишетә дә чүкечен артка ыргыта бөтенләй. Болай гына ыргытмый, ә артка ыргыткан бөтенләй. Чөнки алар ничек аңлаганнар мәгънәсен. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ, Аллаһыдан башка илаһ юк дип шаһитлык бирәм. Свидетельствую. Аллаһыдан башка илаһ юк. Ә нәрсә синең илаһ? Димәк, Аллаһ Тәгаләдән дә зуррак булган, синең бөегрәк булган, синең өчен ярата торган әйбер илаһ була. Син, димәк, аның өчен нәрсәнедер калдырасың. Аллаһ өчен кал, калдыр бөтен әйбереңне. Менә шул вакытта син әйткән буласың, Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Аллаһ Тәгаләнең илчесе, менә Аллаһның Расулуллаһ, Аллаһның илчесе дигән сүз, посланник Аллаһа. Аллаһның илчесе Мухаммәдне Э, Мөхәммәдне э, Аллаһының илчесе дип таныйм. Таныйм, свидетельствую. Таныклык бирәм. Шәһадәт биргән кеше ышанам гына дими. Ышанам гына, ул шәһадәт бирәм ди. Все, ул аны уже не выбьешь ул шәһадәтне. Ул Шиге юк аның. Гуаһлык диләрме таныйдыр. Әйе, гуаһ дип әйтәләр инде, ләкин аны гуаһ дигәнне бит гади халык аңламый инде. Шуңа күрә шәһадәт бирәм ди. Шәһадәт дигәнне дә аңламыйлар бит. Таныйм, свидетельствую дип әйтәбез. Хәйя аля салах, намазга ашыгыгыз, хәйя аля фәлах, котылырга ашыгыгыз. Димәк нәрсә? Намаз ул котылу. Намаздан башка котылу юк. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһ бөек, Аллаһ бөек. Ничек башланды шулай бетә. Һәм лә иләһә иллаллаһ бөтен иң дөньядагы иң бөек сүз белән тәмамлана. Аллаһыдан башка һичбер иләһ юк. Дип әйтеп, һичбер иләһ юк. Ягъни Аллаһыдан башка тагын бер Аллаһ бар, э, юк дип әйтү түгел ул. Тәрегә табыну да түгел, иконага табыну да түгел. Э, иләһ ул Аллаһыдан, Аллаһ кушкан эшләрдән, мәсәлән, Аллаһ кушкан эшләрдән, әгәр дә син э, баш тартып, үзеңә кирәгрәк дип уйлаган әйберне син сайлыйсың икән, беренче урынга куясың икән, ул була иләһ. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә нәфесне дә иләһ дип әйтә. Иләһ, нәфес. Син күрдеңме шундый кешене ди? Ул ди, кеше ди, үзенең иләһесе, үзенең нәфесен ди, иләһ итеп тота ди. Нәфесен иләһ итеп тота. Ягъни нәфесе аның белән килешми. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән, но нәфесе аның кытыра. Ничек инде? Ничек инде алай булсын? Ничек инде? Ә син нәфесеңне буйсындырырга тиеш. Хәзер син нәфесеңә буйсынсаң, нәфесең иләһ була. Аңлашылдымы? Менә шушындый әйбер. Шуңа күрә азан ул бик э, ислам диненең символы, бик зур мәгънәле. Э, аны азан әйткән вакытта инде без аның мәгънәләре, мәгънәләре турында уйлап, кабатлап торырга һәм инде иң мөһиме чакыручыга нәрсә эшләргә? Җавап бирергә кирәк икәнлеген онытмаска тиешлебез. Әйткәндә басып торалар научыда, болай. Әйткәндә инде. Ташлар да, менә шуны инициировал. Эшен ташлыйлар, менә ташлый. Ну, кайбер кеше әйтә бит инде, азан әйткән вакытта эшләргә ярамый ди. Азан әйткән вакытта сөйләшергә ярамый. Ну, харам түгел инде ул. Ләкин сөйләшү, димәк, мәкрух ул вакытта, мәкрух. Пәйгамбәребез кабатлагыз дигән бит инде. Э, мәзин артыннан кабатлагыз дигән. Э, азан әйткән вакытта эшләмәгез, э, эшләргә ярамый дип әйтеп, кайбер кешеләр дөрес эшләргә ярамый, эшеңне ташларга да барырга кирәк мәчеткә, яки бара алмыйсың икән син кая көтүдә яки анда промыселда, производствода э, азан әйтәсең дә укыйсың шунда, шулай бит? Син анда мәчеткә таба бара алмыйсың инде. Ләкин кайбер кеше карап торасың, азан әйткән вакытта эшләргә ярамый дип әйтеп, ул бакчасыннан чыкмый да, керәгенә таянып, азан әйткәнне тыңлап тора шушылар. Азан әйткәнне тыңлап бетерә дә, яңадан тотына эшкә, тирләп пешеп. Җавап бирмәде. Аллаһ Тәгаләгә җавап бирмәде ул кеше. Хәзер салават инде. Ә? Аллаһумма рабба хазаһи дәгъвати тамма. Юк, без барысын да бүгенге дәрестә бит инде азан догасын да өйрәнә алмыйбыз инде. Әле моны үзләштерергә кирәк. Яңадан ха кабатларбыз иншалла. Аерым булганда, үзең генә укыганда да ни Камәт килгәнчә укысаң ярый. Вәҗибме ул теге ниме мустәхәбме теге Бер җомга вәгазендә сөйләнде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә дип әйтә? Көтү көтеп йөри торган бәдәвигә Син ди, син дип ни ди, кырларны, сахраларны яратасың ди, сарыкларны яратасың ди. Шушы сарыкларың арасында йөргән вакытта, кырда, үзе генә бит инде ул, анда бер кеше дә юк. Азан әйтеп ди, камәт әйтеп намаз укы ди, пәйгамбәребез әйтә. Бер генә кеше дә юк анда, анда намазга чакырды. Хәзер аны фәрештәләр тыңлый бит. Һәм нәрсә ди, синең ди тавышыңны анда ди. Җанлы, җансыз, бөтенесе дә кая тавышың кая хәтле бара, шушы тавыш, оказывается, инде аларга сеңә. Һәм кыямәт көнендә алар сиңа шаһит булырлар дигән. Таш булсын, агач булсын.